21 августка республикада 3 миллион 104 мең тонна ашлык суктырылды. Суктырылган ашлык күләме буенча Зәй районы 3нче урында бара. Аның күрсәткече 30,1 мең тонна. Иң югары уңышта Зәй районында бүгенге көндә уңыш гектарыннан 59,9 центнер тәшкил итә. Яңгырлар явып узуга карамастан, Зәй районы хуҗалыкларында урып җыю эшләре киң колаш белән бара. Басу кырлардан 21 августка 21740 гектарда бөртекләр җыеп алынды. Бу барлык мәйданның 58%-ында эш башкарылган дигән сүз. Агрофирмалар арасында Зәй шикәре лидерлык тота, аннан азга гына Зәй агрофирмасы калыша. Урып җыюда төрле маркадагы 60 комбайн мәшгуль. Комбайнчылардан Илдус Фәтхуллин беренчелекне бирми, 3434 тонна ашлык суктырды. Икенче һәм өченче урыннарны Айрат Уразманов белән Дамир Шайгырданов бүлешә. Бүгенге көнгә 32 комбайнчы 2000ннән артык ашлык суктырды. Татлы тамырда уңышы белән куандыра, чөгендернең уңдырышлылыгы гектарыннан уртача 450 центнер тәшкил итә. Район хуҗалыкларында көзге чәчү эше дә алып барыла, көзге бодай һәм арыш чәчелә. Чәчү эшенә барлыгы 19 комплекс җәлеп ителде.